Сәлем, малайлар һәм кызлар. Кичке әкиятләр вакыты җитте. Дусларым, беләсезме, бүген уйнаганда Марат Айгөлгә йодрык күрсәтте. Айгөл башканың белән дус булмыйм ди. Мин аларны дуслаштырдым. Ничек дисезме? Без алар белән бер уен уйнадык. Хәзер сезгә дә өйрәтәм. Сез миңа кушылыгыз. Көннәрдән бер көнне йодрык базарга барган. Усалланып бара икән. Кинәт бош бармак конфет күреп алган. Әмма бу бармакларның исемнәрен беләсезме? Монсы имән бармак. Ул бик әйбәт итеп барабанда уйный. Монсы урта бармак. Ул шулай ук музыкант. Әмма бу безнең отсыз бармак, аңа йөзек киеп була. Без берәр бармакны онытмадыкмы? Безне оныттыгыз. Әмма бу шәнти бармаклар, без алар белән дуслашабыз. Безнең усал йодрыкларыбыз кая китте? Безнең усал йодрыкларыбыз күңелле бармакларга әверелде. Шәп бит дуслар, Айгөл белән Маратка да бик ошады. Аннан без Чукмар белән Тукмар әкиятен сөйләдек. Сез хәтерлисезме ул әкиятне? Әйдәгез, мин сезгә сөйлим. Кемдер беләдер бу әкиятне, кемдер белмидер. Белмәгәннәргә мин хәзер сөйлим. Бер әбинең ике әтәше булган. Берсе ак, берсе кара. Ул аларның икесен дә бер тигез яраткан. Әтәшләр күп вакытларын сугышып үткәргәннәр. Ак әтәшне әби Чукмар дип кушкан, карасын Тукмар дип атаган. Чукмар чукырга бик оста, Тукмар бик оста тукый икән. Әпи ашатырга тотынса, җимне миңа әзрәк бирдең, ник минем өлешкә кертең дип кычкырыша башлыйлар икән. Әйтешеп кенә калмыйлар икән. Шунда ук сугыша да башлыйлар икән. Чукмары конга батырганчы кадәр Чукмарга Тукмары зәңгәрләтеп бетергәнче Тукмарга тотына икән. Бер көнне бу әтәшләр шундый каты кычкырышканнар һәм сугышканнар. Әби моны күреп бик ачуы килгән һәм аларның берсен ябып куйган. Тукмар белән Чукмар берничә көн бер-берсен күрмәгәннәр һәм сагынып беткәннәр, кочаклашып исәнләшкәннәр һәм башка сугышмаска сүз биргәннәр. Хәзер инде алар бик тату яшиләр. Малайлар һәм кызлар, сез дәген үзегезнең дусларыгызның кадерен белегез һәм һәр вакыт бергә уйнагыз. Дусларым, күрәсезме, җил дә тынган, кояш та йокыга талган. Сезгә дә йокларга вакыт. Тәмле төшләр, дусларым. Сау булыгыз.